Тарих сулышы. Борынгы риваятләрдәге мифологик геройлар бер урынга җыелган да, безгә бүгенге буынга нидер әйтәсе килә сыман. Күргәзмәнең слоганы ата-бабалардан оныкларга. Шул ук вакытта менә күз алдына тотасы килә иде ата-бабалар белән оныкларның бергә булуын. Беренчесе, икенчесе вакытны уйлап карасы килә иде. Булган заманны, хәзерге заман һәм үзебезнең киләчәкне. Һәм шул рәвештә беренче сорауларга җавап табарга инде. Каян килдек без, кемнәр без һәм кая барабыз. Күргәзмә исеме белән үк җәлеп итте. Аю бала дигән сүз тезмәне мөгаен күпләр беренче ишетер. Без кечкенәдән үскәндә әти-әни, карт-әниләр сөйләп үстергәндә, безне бик чактан ук туганнан бирле безгә аю бала кебек таза бул дип әйтә торганнар иде. Һаман да әйтәләр. Һаман да мин үземнең улыма шул сүзләрне саклап, ата-бабалардан килгән сүзләрне саклап, улыма әйтеп, шулай итеп тәрбияләп үстерәм була инде. Аю бала безнең өчен ул рухи көч һәм кешенең иң яхшы сыйфатларын аңлата торган әйбер инде ул. Илья Глазунов исемендәге Россия рәсем сәнгате һәм архитектура академиясе укучысы, Россия рәссамнар берлеге әгъзасы, Бакый Урманчы премиясе лауреаты. Бүгенге көндә Әлфис Сабировның хезмәтләре Россиянең төрле шәһәрләрендә шәхси коллекцияләрдә дә саклана. Һәр образында скульптор күрсәтә, ничек ул бу тарихта казынган һәм үзенә көч тапкан. Бер рухи сынган образ юк. Һәм мин бу скульпторның эшләрен күргәч шок каттым. Яп-яш башы белән кайдан үзендә алган тапкан көч бу хәзинәне күтәреп чыгарга. Иң кызыгы шул. Тарихта күмелеп калган артефакт күрсәтеп кенә түгел, әмма мин аны ничек күрәм, һәм мин аны бу образны алган ничек итерәм. Сәнгать әһелләре күргәзмәне югары бәяләде. Барысы да бер авыздан татарның рухын уятучы бик мөһим чара дип белдерделәр. Турыдан-туры әйтү юк, шулай ук күп мәгънәлелек бар. Бер әсәрен карап, аның рәсеменә карыйсың, бер аның сүзенә карыйсың, монда сүз уйнату да бар. Менә татар мәдәниятен яхшы аңлавы, гомумән төрки дөньяны яхшы аңлавы белән ярылып ята. Һәм төрки сәнгатенә генә хас булган менә шушы алымнар аның әсәрендә чагылыш таба. Күргәзмәдә 60-тан артык сын һәм график хезмәтләр тәкъдим ителгән. Аларның һәрберсе каршында озаклап уйланып басып торасы килә. Аналогия сравнить кәдә менә әйтәләр бит Уралтауда анда прииски алтын табалар, инде асыл ташлар, бу килеп чыкты инде безнең Урал ягындагы татарларда шундый асыл ташлар килеп чыга, алтын халыкара дәрәҗәсенә булыр дип һич тә шуның белән таң калдырды. Аның менә традиционный, нетрадиционный белән катнаштыруы гаҗәеп көтелмәгән җимешләр бирә, уйландыра, әле философи уйлар туйдыра, бу безнең тарихка әйләндерергә мәҗбүр итә. Без тарихта эзлебез. Борынгыларның зирәклеге, көче турында онытмаска иде. Бу мирасны яшь буыннарга тапшырасы иде. Яшь сынчы Әлфис Сабировның һәрбер хезмәте бу турыда сөйли сыман. Буыннар чылбырынлыгы тучы шәхес, татарның тарихына дан җырлаучы шәхес. Күргәзмә 2 октябрьгә кадәр эшләячәк. Ләйсән Хаҗиева, Татарлар, Казан.